Тапшыруыбызның алдагы минутларында композитор Ифрат Хисамов турында истәлекләрне барларбыз. Бездән аерылмагыз. Саф татарча, мөгаллимнәрчә сөйләм, бәрхет тавыш, Атлантида кешеләренеке сыман затлы гәүдә, җитди йөз, киң учлар, гадәттән тыш озын бармаклар. Әнә шулай итеп сурәтләп бирә Ифрат Хисамовны күренекле композитор Марс Макаров. Ифрат Хисамов 1930 елның 14 ноябрендә Азнакай районы Сарлы авылында туган. Сугыш елларының ачысын татып үссә дә, Ифрат аганың җырларында ул елларның авырлыклары һич кенә дә сизелми. Киресенчә, һәрберсе оптимистик рух белән сугарылган. Бик сагынып чыгам да мин хәлен беләм иркәмнең, Чыкмасам да беләм инде мине өзелеп көткәнен, Мине өзелеп көткәнен дә, чыккач та бер үпкәнен, Чыккач та бер үпкәнен дә мине өзелеп көткәнен. Минем иркәм бигрәк уңган, Умарта чыгын бәре, Бик сагынган чакларында юк килмәгән көннәре, Юк килмәгән көннәре, Балдан татлы телләре. Аның колакка тиз кереп, күңелгә тиз сеңә торган гади генә сүзләргә корылган үзенчәлекле мелодикасының профессионал композиторлар әсәре дәрәҗәсендә булуын вакыт хөкемдар үзе исбат итте. Ифрат Хисамовның ярты гасырдан артык элек язылган җырлары әле дә профессионал җырчыларыбызның репертуарында. Безнең бит композиторлар алар плеяда белән туып килгәннәр. Алар берәмдек товар дип әйтергә була. Менә ул чорда ул тәрбия үскән елларда менә композитор буларак барлыкка килгәндә дип әйтәм инде. Фасил Әхмәтов, Мирсәет Яруллин, Еникеев һәм Ифрат Хисамов дип әйтәсем килә. Менә Ифрат абый, тегеләр өчесе профессионал булып калдылар, Ифрат абый ни өчендер менә шул хәвәскәр булып калды. Чөнки өченче курстан консерваториядән ни өчендер китә ул. Ни өчендер анда ниндидер конфликт килеп чыга инде. Бәлки Җиһанов белән конфликт килеп чыккандыр, бәлки, ну, беләсезме, ул вакытта шул кадәр безнең союз көчле еллар, Утызлап композитор, профессионал композитор эшләп килә. Алар елдан-ел симфонияләр, зур-зур әсәрләр язалар. Алар консерваториянең нинди уровеньда икәнен беләбез ул вакытта. Шуңа күрә композиторга булырга омтылучылар бик күп булды. Менә мин әле үзем дә хәтерлим, минем елларда да шулай. Ә хәзерге заманда ул әйбер бетте. Хәзер ирләр бик композиторлыкка бармыйлар. Композитор Марс Макаров истәлегеннән. Бервакыт без Нәсих Вилданов белән икенче кат баскычыннан төшеп килгәндә, Ифрат абый туктады да куанычлы елмаю белән, Егетләр! Уемда әле генә бер яңа җыр кисәген әмәлләдем. Озак газаплады ул мине, әмма ерып чыктым. Кая, баян табыгыз әле, көем башымнан киткәнче сезгә җырлап күрсәтим, ди. Нинди җыр ул, дибез. Бәрәңге дип атала, ди ул. Менә шулай, йомры гәүдәле, йодрык кадәрле, их, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге дигән җыр туа. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, Табалар да сине биетә. Кайнар шулпа ашап эчән ирләр, Тәннәренә җылы йөгертә. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле, Ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрык кадәрле, йомры гәүдәле, Ох, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Халкыбызның күренекле музыканты Исмәгыйль Мусинның изге эшен дәвам итеп, Ифрат Хисамов Курай мәктәбенә нигез салучы булды. Аның үз кулы белән ясаган меңнән артык курае кайда гына таралмады икән? Ул курайлар халыкның үз йөрәгеннән чыккан моңны үз йөрәгенә илтеп җиткерәләр. Һәр курайның бер башына тәртип санын яза торган була Ифрат ага. Ул курайны ясап тарату белән генә чикләнми, яшьләрне анда уйнарга да өйрәтә. Ифрат Хисамов республикабыз үзешчән сәнгатен үстерүгә үзенең шәхси өлешен керткән шәхес. Актаныш, Сарман районы җыр һәм бию ансамбльләре, Сарман районы академик хоры, Әгерҗе районы Салагыш, Минзәлә районы Хуҗәмәт авылы җыр һәм бию ансамбльләре оештыруда игелекле хезмәт башкара. Аппак күлмәгеңне киясең, назлы җилгә башың иясең. Син ромашка минем күңелдә, юаныч һәм шатлык бирәсең. Бер, ике, өчәү, дүртәү, бишәү генә шикелле, лә-лә-лә-лә, йөрәгемдә утлар яна, ярату икеле. Ифрат Хисамов 1957 елда Почет билгесе ордены, 1984 елда курайлар ясаган өчен ВДНХның бронза медале белән бүләкләнә. Шунысы куанычлы, Ифрат ага Хисамовның җырларын хәзерге буын да бик яратып башкара. Ул халкына мәңге үлмәс җыр җәүһәрләрен калдырды.